Якташыбыз шахмат буенча Россия спорт устасы Зарина Шафигуллина Зәйнең малайлар кызларына мастер-класс бирә. Ул 13 тактада бер юлы уйнау усталыгын күрсәтте. Зарина бүгенге көндә Казанның Идел буе спорт туризм академиясендә укый. Шахмат белән кызыксынуы балалар бакчасыннан ук башлана. Хәзер ул Татарстан хатын-кызлар һәм Россия җыелма командалары әгъзасы. Чын спорт устасы булуын аның күп санлы кубок медальләре дәлилли. Занятия шахматами прежде всего развивают усидчивость, конечно же, плюс развиваются оба полушария мозга, соответственно, это очень помогает и в жизни, и вообще в общении и так далее. Плюс в школе также помогает, мне и до сих пор помогает в университете. Узган ел ул ТНТ каналында булган «Вызов» телепроектында катнаша. Фән, сәнгать һәм спорт дөньясында танылган 12 йолдыз белән уйнарга туры килә аңа. Бүгенге очрашуда яшь шахматчылар Зарина Шафигуллина белән кара-каршы уйнауларыннан канәгать калдылар. Бер юлы 13 тактада барган уенда 12 партияда Зарина отты, ә шахмат түгәрәгендә шөгыльләнүче Дмитрий Аксаков чемпионны җиңде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.